نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد барлык мактауларыбыз бүтән галәмне юктан бар итеп тәрбия кылучы Аллаһ Раббыбызга булсын. Һәм йөрәкләребезнең турыннан чыккан салават шарифләребез бүтән галәмгә рәхмәт итеп җибәрелгән Аллаһның хак илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, һәм аларга ярга тырышкан барча булган мөмин мусульман кардәшләребезгә дә булса иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, барыбызга да билгеле, ислам дине ул гаделлек дине, һәм ул җаваплылык дине. Кеше бу дөньяда яши һәм кылган гамәлләре өчен кыямәт көнендә җавап бирә. Һәм аның гамәлләре ике төрле. Аллаһ Тәгалә белән ике арада булган гамәлләр һәм кешеләр арасында булган гамәлләр. Менә кайчан кеше үзе генә яши, ул үзенең гамәле өчен үзе җавап бирә. Кыямәт көнендә аның гомере өчен сораячак. Аның малы, аның гыйлеме турында, ягъни һәрберебез турында, һәрберебезнең гамәлләребез турында соралачакбыз. Ә кайчан ул җаваплы була? Кайчан ул хайлә кыра? Яки кемгәдер, кемнеңдер өстеннән җитәкчелек кыла? Ул вакытта ул алар өстеннән дә соралачак. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Куллукум рахин ва куллукум мас'улун ан рахияти." Һәрберегез көтүче диде, һәм һәрберегез үзегезнең көтүе турында соралачак диде. Ягъни кешенең күбрәк булган сайын күбрәк кеше өстендә соралачакбыз. Шулай булгач, гаилә куручы кеше. Гаилә куручы кеше әйе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямның сөннәте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям: "Я маъшара аш-шабаб, ман истата'a минкум ал-ба'ата фальятазавваж" диде. Эй яшьләр диде, кайсыгыз гаилә алып бара ала, финанс көче җитә, сәламәт ягыннан сәламәт булса, гаилә курсын дип әйтте. Өйләнсен диде. Һәм гадәттә күпчелек моны булдыра ала. Әмма дә ләкин күпчелек кеше җаваплылык икәнне аңлап бетерми. Гаилә кору зур җаваплылык икәнне аңлап бетерми. Һәм шул сәбәпле килеп чыга аңлашылмаучылыклар. Чөнки гаилә корырга ниятләгән кеше, гаилә коручы кеше нинди максат белән булырга тиеш? Әгәр дәген фақат шәһвәтне генә канәгатьләндерү булса, мусульман кеше аның белән башкалардан аерылмый. Хәтта хайваннардан да аерылмый. Хайваннарда да улай бер бар. Шуңа күрә мусульман кешесе кайчан ул гаилә корырга ният кыла, аның төп максаты булырга тиеш Пәйгамбәребезнең сөннәтен үтим дип. Шулай ук Пәйгамбәребезнең нәселен арттырыйм дип, Аллаһ Тәгаләгә итагать итүчән балалар калдырыйм дип, һәм үзем үлгәннән соң миңа дугачы булган яхшы нәсел калдырыйм дип ниятләргә тиешле. Ягъни гаилә корганда ул шундый максатлар куя. Шуңа күрә ул үзенә тиң булган, балаларына яхшы әни булган хатынны эзләргә тырыша. Шулай ук хатын-кыз үзенә тиң булган, үзенең балаларына яхшы әти булган ир кешегә чыгарга омтыла. Шуңа күрә алар истихара намазын укыйлар, Аллаһтан хәерлесен сорыйлар һәм гаилә коралар. Менә шушы гаилә корганнан соң, әлбәттә кеше тигез генә яшәми. Әлбәттә һәр кешенең хулкы бар.
Һәр кешенең гадәтләре бар. Алар турыдагын килеп бетмәскә мөмкиннәр. Әмма дә ләкин, әгәр дәген ир һәм хатын үзләренең бурычларын үтәсәләр, үзләренең бурычларын Аллаһ каршында хатын-кыз буларак, хатын-кызга йөкләтелгән бурычларны үтәсә, ир кеше буларак, иргә йөкләтелгән бурычларны үтәсә, Аллаһ Тәгалә аларга мәхәббәт салачак. Аллаһ Тәгалә аларга мәхәббәт салачак, чөнки Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва җа'ала бәйнәкум мәваддәтән ва рахмәт." Ир белән хатын арасына без үлфәт һәм мәхәббәт салдык, рәхмәтлек салдык, мәрхәмәтлелек бирдек дип әйтә. Әгәр дәген дөрес яшәсәләр. Менә шул вакытта ир кешедән күп әйбер сорала. Ир кеше хатынына карата яхшы мөнәсәбәттә булырга тиешле. Чөнки Аллаһ Раббыбыз безгә әмер итә: "Ва аширухунна бил магруф." Хатыннарыгыз белән яхшы һәм күркәм мөнәсәбәттә булыгыз. Әлбәттә, кай вакытта кеше ошамаган әйберләрне дә күрергә мөмкин. Шуннан Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Фаин карихтумухунна фагаса ан такраху шай'ан ва ядж'алаллаху фиhi хайран каthira." Кай вакытта бәлки кайсыдыр нәрсәдер ошап бетмәс. Әмма дә ләкин билегез аны, Аллаһның сөннәте кай вакытта кеше бер әйберне ошатып бетерми, әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә анда бик зур яхшылык һәм хәерлелек кыла. Әгәр дәген сине Аллаһ Тәгалә шушы истихара намазлары укыганнан соң гаилә корырга насыйп иткән икән, сабырлык күрсәт. Сабырлык күрсәт. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырды: "Әгәр дәген мөмин кеше хатынында берәр гаип күрсә, шул гаип өчен аны тәнкыйтьләп бетермәсен" диде. Башка ягына карасын диде. Башка яхшы сыйфатларына карасын дип әйтте. Ягъни бер гаип белән генә хөкем итәргә ярамый, башка яхшы якларына карарга кушты. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы гаилә мөнәсәбәтен билде. Анда кешеләр арасында кеше икесе даими бергә булгач, конфликтлар да булмый калмый. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтте: "Хайрукум ли ахлихи" диде. Сезнең, эй мөминнәр, эй мусульманнар, сезнең иң яхшыгыз хатыннарына карата яхшы булганы диде. Урамдагы иптәшләренә карата түгел, иптәшләргә карата түгел, хатыннарына карата яхшы булганы дип әйтте. Шуңа күрә кайсы ир кеше хатынына кул күтәрә икән, белсен, кыямәт көнендә аның өчен җавап бирәсе була. Кыямәт көнендә аның өчен җавап бирәсе була. Чөнки Коръәндә Коръән аяты булса дагын, галимнәр әйттеләр, кеше иң башта үзе Аллаһ Тәгалә аңар йөкләгән хатыны каршындагы башта бурычларын җиренә җиткереп үтәсен диделәр. Аннары хатыныннан таләп итә ала. Син үзең Аллаһ Тәгалә сиңа йөкләгән бөтен бурычны үтисенме? Әгәр дәген Аллаһ Тәгалә каршында шушы хатын зарланса һәм әйтсә, ул шуны үтәмәде дип әйтсә, ничек җавап бирәсен? Әгәр дәген кул күтәргән булсан, аның өчен дәген җавап бирәсе була. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакытны күрде, бер кулны хуҗасы кыйный иде. Леки заманда куллар булган вакытта хуҗасы ниндидер гаип өчен кулын кыйный иде. Шуннан соң Пәйгамбәрбез әйтте: "Әгәр дәген синең аны кыйнавын, аның гаибе белән тигез булса, бер-берегезгә җавап бирмисез" диде. Әмма дә ләкин, әгәр дәген син арттырып җибәрсән, арттырып кыйнасан, кыямәт көнендә ул синнән ушын алачак дип әйтте. Чөнки Аллаһ Раббыбыз гадел, һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кыямәт көнендә мөгезсез кәҗә, мөгезле кәҗәдән ушын алачак диде. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы гаделлеге белән мөгезсез кәҗә, мөгезле кәҗәдән ушын алгач, ничек инде кешеләр бер-берсендә җавап бирмәсләр? Кешеләр бер-берсе каршында ничек җавап бирмәсләр? Шуңа күрә һәрбер мусульман кеше фикерләргә һәм уйланырга тиешле. Кайчан ул ачуын күтәрә, тавышын күтәрә, яки хатынына кул күтәрә икән, шул вакытта әлбәттә Аллаһ каршында җавап бирәсен онытырга тиеш түгел. Шулай ук әлбәттә хатын-кыз дагын үзенең бурычын белергә тиеш.
Аллаһ каршында йортын тәртиптә тотырга, иренә хезмәт итәргә һәм булдыра алганча bütün шартларны тудырга тырышырга тиешле. Шуңа күрә ике якта дагы җаваплылык бар, хөрмәтле дин кардәшләрем. Чөнки гаилә мәсьәләсе ул яшерен әйбер. Ул гадәттә тышка чыкмый, ике кеше арасында кала. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә күреп тора. Аллаһ Тәгалә белеп тора. Шуның өчен әгәр дә безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә никах насыйп иткән икән, гаилә корырга насыйп иткән икән, шуның кадерен белергә, шушы нигъмәтнең кадерен белергә һәм Аллаһ каршындагы булган бурычларны, таләпләрне дөрес итеп үтәп яшәргә насыйп әйләсә иде. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ani ва iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.